Исәнмесез, хөрмәтле укучылар! Татар телендә онлайн мәктәптә чираттагы физика дәресенә рәхим итегез. Узган дәрестә без сезнең белән масса дигән яңа төшенчә белән танышып үттек. Шул вакытта үзебезнең тирә-юнебезгә игътибар итсәк, анда төрле матдәләрдән торган җисемнәр бар. Һәм әйләнә-тирәбезгә игътибар белән карасак, без төрле җисемнәрнең бер үк төрле күләмгә ия булсалар да, төрле массаларга ия булуын күрә алабыз. Бу хәл ни өчен килеп чыга икән? Мәсәлән, сез экраннарда күрә аласыз, кургаш һәм алюминий кисәге алынган. Аларның күләмнәре тигез, ләкин массалары төрле. Киләсе рәсемдә исә җисемнәрнең массалары тигез, ләкин күләмнәре төрле. Шул ук вакытта киләсе рәсемнән күрә аласыз, төрле матдәләрдән эшләнгән тигез массалы җисемнәр төрле күләмгә дә ия булырга мөмкин. Бу күренеш төрле матдәләрдән ясалган җисемнәрнең тыгызлыклары төрле булуы белән аңлатыла. Ягъни төрле матдәләрдән ясалган бер күләмдәге берничә җисемне алсак, тыгызлыклары төрле булу сәбәпле аларның массалары да төрле булып чыгачак. Тыгызлык 1 куб метр яисә 1 куб сантиметр күләмендә алынган матдәнең массасы күпмәгә тигез булуын күрсәтә. Матдәнең тыгызлыгын табу өчен җисемнең массасын аның күләменә бүләргә кирәк. Ягъни тыгызлык җисемнең массасының күләмгә чагыштырмасына тигез булган физик зурлык ул. Халыкара системада тыгызлыкның берәмлеге итеп килограмм бүленгән куб метр яисә грамм бүленгән куб сантиметр кабул ителгән. Шуны да истә тотырга кирәк. Бер үк төрле матдәнең, мәсәлән, каты хәлдә булса, сыйыклык хәлендә булса һәм пар хәлендә булса, тыгызлыгы да төрле булырга мөмкин. Мәсәлән, суның тыгызлыгы бер төрле, бозның тыгызлыгы бер төрле, ә инде су парларының тыгызлыгы икенче төрле була. Практик яктан караганда җисемнең тыгызлыгы һәм күләме билгеле икән, без аның массасын исәпләп таба алабыз. Моның өчен тыгызлыкны күләмгә тапкырларга кирәк. Экранда сез кечкенә генә мәсьәлә чишү үрнәген дә күрә аласыз. Күләме 120 куб сантиметрга тигез булган корыч детальнең массасын табарга кирәк. Димәк, мәсьәләнең шарты күләм 120 куб сантиметр, тыгызлык 7,8 грамм бүленгән куб сантиметр. Мәсьәләне чишү өчен масса тигез була тыгызлык тапкырланган күләм, ягъни 120 тапкырланган 7,8 килеп чыга 936 грамм. Җавап: масса 936 грамм. Шушы ук мәсьәләгә бүтән яктан да карый алабыз. Әгәр дә җисемнең массасы һәм тыгызлыгы билгеле икән, без аның күләмен исәпләп таба алабыз. Моның өчен массаны тыгызлыкка бүләргә кирәк. Янә сезгә кечкенә генә мәсьәлә чишү үрнәген күрсәтеп китәм. Шешәгә тутырылган көнбагыш маеның массасы 930 грамм. Шешәнең күләмен билгеләргә кирәк. Димәк, мәсьәләнең шарты буенча тыгызлык 0,93 грамм бүленгән куб сантиметр, ә масса 930 грамм. Күләмне табыр өчен массаны тыгызлыкка бүләбез. 930 бүленгән 0,93 килеп чыга 1000 куб сантиметр, ягъни 1 литр. Шулай итеп, хөрмәтле укучылар, җисемнең массасына, тыгызлыгына һәм күләменә бәйле булган мәсьәләләрне шиша белү ул практик максатларда еш кулланылырга мөмкин. Шул исәптән төрле төзелешләр алып барганда, төрле транспорт чараларының проектларын әзерләгәндә мондый исәпләүләр башкарыла. Инде безнең чираттагы дәресебезнең беренче өлеше шуның белән ахырына якынлашты. Практик өлештә без сезнең белән шулай ук берничә мәсьәлә, берничә биремне карап үтәрбез. Хәзергә исә игътибарыгыз өчен рәхмәт, исән сау булыгыз.